Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез форсат тапшырын карыйсыз. Бүген без аны Түбән Каманың халыклар дуслыгы йортында төшерәбез. Һәм инде безнең кунагыбыз Түбән Каманың Урал башкортлар җәмгыятенең иң актив, тәҗрибәле әгъзасы Баязит агай Ишкилдин. Исәнмесез? Һаулыгыз, бик шатмын. Әйдәгез түрдән удыгыз. Рәхмәт. Баязит абый, беренче чиратта үзегез белән таныштырып китегез әле. Сез Башкортстанның кайсы районыннан, кайсы авылыннан? Без инде туган як башкортларның иң төп, иң ысын башкортлар яшәгәнлектән теге Көньяк Урал да килә. Безнең Көньяк Башкирия, безнең Елайыр, Хайбулла, Баймак, Зияншыра, Күгәрсән районнары, төп башкортлар яшәгән районнар. Мин үзем Елайыр районыннан булам. Елайыр. Шуан Нинди авылдан? Анда безнең Хултан Темир дигән авылдан, ул безнең шундай Башкортстанның иң сигендә, анда безгә якын гына Оренбург облысы и Силәбе облысы була. Шуга безнең бу Хултан Темир авылы минең әсәем ягыннан Картатаемның исеменнән килә ул. Шулай итеп, шул авылда туып үскәнмен. Баласакта шулай итеп анда хәзер туганнардан бер апайым бар, менә күрше Баймак районында, безнең районда теге ике туган тагын бер апайым бар. Без менә 10 баланан мин менә егетләрдән менә иң һуңгы мин калдым инде. Шулай итеп безнең атайым әсәемнәр үзенең ни булган. Мин теге төпсек бала, улар карт көндәрдә тапкан бала. Атайыма 63 яшь булган мин туганда, әсәемә 49. Шулай итеп унысы баллары, шулай иркә, бик шулай итеп теге атаһы булганда мин бик теге авыр үсмәдем. Минең ул багытта ике апайым Евзейне, агайлар, ниләр ярдәм иткәс, безнең бит авылда клан белән яшәйләр. Менә Ишкилдиннәр безнең урам белән, монда мин беләкәс багытта 17 семья Ишкилдиннәр безнең авылда бер урамында, бер-беребезгә ярдәм итешеп, шулай яшәдек. Баязит абый, сез менә сөйләдегез, 50 елга якын Түбән Камада торам дип. Сез монда ничек килеп эләктегез? Ул яшьлегендә менә армиянан кайткас, ул менә дистек урсайта бит. Если бы ты открыл бы дверь, другой бы улице прошел, дип әйтәр бит. Шуның күп була инде. Бала мин армияла теге шофер булып хезмәт иттем. Кайткан вакытта уйлаганым шофер булып районда калдырмын дип совхозда. Шуннан шуты сразу гына теге төтек машиналар булмалар, авылда эшләп тура келделәр. Шуан мин әйтәм, бу айтып йөреп май, теге сәем олыгы шөбөгас, ишектер аксагырак бит инде шәргә кирәк. Шуга мин күреше безнең Баймак районында, Баймак дигән калага, ишкә урнаштырганда теге литейкалы стали бар, неге шунда эшләнем. Онда бер ел эшләнем дә, шуан минең ул вакытта Баймак менә зәйгә кенә бәләкәй генә кала, шуга мин Мига ишектер теге шундай дәртлегешегә бик бәләкәй күренде. Уфа ягына барга келдинде. Шуан агайлар бөтәһенә укыгас, давай институтка бар дип, шуны җибәргәннәр инде. Шуан без авылдан 3 егет Уфага килдек тә. Мин менә дөрес әйткәндә, менә бөтәгешләр теге гаиләләр бит укырга тиеш түгел дигәндә, үз башында инде мин теге гәүдәгә торбагас, мига гел стройка теге ни инде. Төзелеш мига якын булды. Шуга институт тирәһендә йөргәндә укырга бик мәйтәм. Бөтәгешләр укырга тиеш түгел, кемдер эшләргә тиеш дигән формула һәр безнең йөрәйнек Уфа буйлап, анда Уфаны карап, бер үскән анда булдык. Шуан караһак, анда урамда объявлениеләр элемтраенда теге игъланнар, кем кайда баргайына. Караһак, укып торабыз, безнең иргәгә бер татар апа килде. Егетләр, эшкә барахызмы ди? Шуан бәләте, әйе, безнең уй бар ине. Теге ахот диңгезендә теге балык тутырга китәргә алыска шуан уйлап торабыз. Як, яракка йөрмәгән инде. Монда татария якын, башкорт егетләрен татар кызлар ярата. Дип шулай итеп, ул апа безне
КАМАЗ төзелеше дип шунда дип әйткәнне. Безнең документларда алдыла, китә торам тегә поезд мен киләһегез. Шайтып безне бүгелмәләр караш алдылар. Безне әллә алдапмы, булаймы, шайтып түбән камыга килеп электик. Һәр безне урнаштырдылар, тат энергостройга, промстройга теге нейна параллель бирделәр. Барып теге беренче сынны төзелеп кенә ятайны, ярты төзелгән, ярты шунда без эшкә урнаштык. Шайтып эшләп киттек. Шайтып мин теге эшкә каты булдым. 1 елда эшләмәдем. Мин үзе 75-тә миңа лучший каменщик 300 дигән звание бирделәр. Безнең бергә эшләгән бер Валисимне апай лайты. Ин бай яхшы эшләгән ди. Ин увольнениягә бирде. Ин күп кеше ибәрмәләр булды. Квартира хараты. Шан мәйтәм хәзер туттым да увольнениягә бирдем. Анда начальник участкалар, смолар, начальниклар миңа возражаю, кулгымәләр яхшы эшләгән. Дело дошло, нигә начальник промстрой Реконовка кергәйнем. Вот я вроде только поширял, ишлап мәйтәм, не? Алда сейм карт, икәнгә әйтеп беләм, мәйтәм, не? Кайт дип әйтә. Квартира бирһәм калаһыңмы ди? Миңа шул мәйтәм, белмәйм, ул алда миңа вагончик берләгә әйтте диген, нидә? Беләһез бит, бүтәгә шөтегендә вагонда яшәнә бит инде. Әйе. Шан әйткәнем, яраты, ди вакытка шайтырып, Халастойга 2 комнаталы квартира алдым мин. Шайтырып мына минең хатын Роза теге нидә эшләгән химия лабор булып таныштык та, мына ул еп-еш 19 тулмаган квартирага кирле алдырды. Шайтырып торып киттек. Сез бик үҗәт, бик җитез булгансыз инде. Хәзерге сыман. Ут белән берине миндә яшь вакытта, минең хатыным нидән, мына Татарстаннан, Лениногорск районыннан аларында һөйләшүләре гел бит якка тартымрак теге әдрәк бөгелмәяклар бит якын. Әйтәйем, итеп шайтып һөйләгәс, ул безгә как будто миңа якынрак булды инде. Шуңа мине атасалары тоже ул семьяла иң төпсек кызы икән бәләкәйләре. Шайтырып. Бояз табый, менә сер түгел, сез Түбән Кама Башкортлар җәмгыятенең иң матур, шунда иң актив вәкилләренең берсе. Сезне кая барсагыз да таныйлар. Сез менә монда яшәп, менә бу ничек югалтмадыгыз? Менә бу милли йөзегезне менә монда Түбән Камада 50 елга якын яшәп, телегездә сезнең саф, гореф-гадәтләрен дә беләсез. Менә буларны ничек саклап кала алдыгыз? Менә минең монда килгәстә элек биттеге безнең башкорт кызлары, егетләре киләләр дә, ярты ел тормалар, татарча һөйләшә башлыйлар. Ә мин үз телемдә хаклап килдем. Элек алдарак мин яшьлек теге ансамбле йөргә уйлаган килдем дә, шул тегел татарча белмәгәс миңа уңайланды да ишәмәнем. Шуан элек бит батага бит әле теге аттракционда кискөйнәр оештырдылар. Шунда теге менә Наил Талип эшләр теге Нардоган ансамбле башланганга вакыт, анда теге Ренат Сабирович баянда уйлатыганы, шунда барып питашыкларда бейгәне миңа Наил Талипович карап торганда сакырдыла һин безгә бик хәтәр бергә йөрмәһең бит. Һәр мин бардым инде Нардоганга килтене. Шан баргайдым. Бергә минең бит рос бик зур теге почти метр хиканус бит инде. Анда маратлар, кемнәр караһаң, шуга мин уже общага бик барып бетмәем инде. Наил Талипович мине койга һигелә инде. Шан мен тоттым да анда катбулен Ирега баянда безнең хор буенсайны. Шуны әйтә бай синең тавышына бар. Әйдә безгә хорга йөрелә гой дип шунда менә Илхам Хисматуллиннар, кемнәр, Рафил, теге Рәшит, шунда егетләр бит Нардоганда теге хорда йөренек. Ул вакытта безнең башкорт оешма югыны. Шуны менә алда оешып каранып та бик килеп сыкманы теге. Шуны менә безнең бәхеткә менә Хасанов Галиахтарыч килеп ул ыссын күңелле ыссын башкорт Курайдала уйнай бит инде. Ул дәрт дип тора, аның кешеләр күп булган инде. Түбән Камада күпме башкорт яшисез? Түбән Камада менә ни буенча менә хәзер күпмеләр, но безнең теге где-то 2000 ярымдан күбрәк, 2006-7 шутыра. Сез барыгыз да аралашып яшисез. Алар күбе белә, но шуты безнең арага теге дәртле йөргәннәр менә йөрүшләр бар, кытыгалар. Бүтән теге талант булмагас дип уңайда әйтәбез безгә именно талант димәгән килеп теге аралашып туган якта һөйләшеп утырак бит күңелдерәк дип шулай әйттереп без аларга сәт аңлатабыз да инде алар уңайданлар бүтән кеше монда килгәч биргә йырларга белгә тиеш дип уйлады байлар. Бояз табы күптән түгел генә менә монда бездә инде съемка белән килде халыклар дуслыгы йорты ишеге алдында зур матур башкорт һәм татарларның сөмбеле бәйрәмен уздырдыгыз. Кешеләр картофлары бәрәңгеләрен алып, бөтә эшләр бетергәс, теге бисән әзерләгәндән соң инде шайтырып теге халык йыелып, кунак теге байрам итеп ала торган. Мин әле бер вакытта беләм,
хәлләре кешеләр менә теге ел һайын теге үчертлән бикән теге дур мал хайыр хуя таганда үгет кемдер хәлшә бөтә авыл утырып шул теге байрам итә тагарык анда бала яшьләр көрәшеп ала таганнар инде төрле уеннар үсте бейеп нитеп шайтырып менә теге кемдер хәле булган кеше булгандыр инде менә мин әле исемдә теге бөтә безнең анда ике авылдың ике урам уртаһында теге шишмәгә иде шуның мотор урында утырып теге биш бармаклар бешереп утыра таган менә без шул оказывается баягы сөмбелә байрамы булган икән мин удакта безгә кем әйткән инде теге шулай байрам булган менә хәзер шуны шуга менә быел Түбән Кама битендә балаларда иеп менә теге институтта менә курсоваларда иеп шуларның теге күрәттегендә. Байыз табый, тагын шундый сорау, менә картайгач, туган ягызга кайту теләге тумадымы? Менә аны элегерәк әзрәк яшь вакыттарак уй бар инде. Хәзер монда төптәнгәс, иткәс, бөтә булган көсеңде бергәс. Хәзер ул безнең татар белән башкорт халкы бит инде. Бында ла бездә шундай якын иткәсләр бик улай тагын бар инде ул. Ну кайтып бергәс, булай кайтып, аны кайтып Педагогсын аның бер 45-50 яшьрәк вакытта кирәк. Аны бит яңадан үй халырга кирәк, нитргә кирәк, ананда уйлайм бит инде. Монда бөтә булган тормышның дәрәтләгәс, ул тизгенә исәгәтәр кузгар булмай. Ну, әле кайтып йөргән туганнар бар, шуның мен канагаттанып, хагындыра инде. Кайткас мин рәхәттәнеп менә баласакта кайда балык туткан, ерләрдә яйлап машинамны калдырам да, биш йөреп сыгам, тавашлардан менеп, карап, йырлап алган булам. Менә бер башка җырын җырлап күрәтәйме? Yılayırqa ayı boyu bigirək mator Hıdılıp tatаңна atqanday Handuvaslarga alay koşulup min yırlayım Tuğanı yakayılardayla Hağınıp qaytqanday Байыз табый, сіз бейсіз де, жырлайсыз да, әлі сондуғаш болып та сайрайсыз. Хәзер менә әрләйем. Аны бит тизгенә эшләп булмай. Моның өчен нинди пакет керек? Кайтып теге аның өчен пакеттың менә төрлеһе була. Хәзер магазиннарда әгәр дә юка пакет менә элегәрәк макарон, вермишелганда әдрәк калдырак. Тагай, рәхмәт сезгә шундый матур бию күрсәттегез. Әмма мин башкорт бию биергә өйрәнә алырмын микән? Өйрәнә алып буламы аңа? Әллә моторы. Башкорт булып биергә, башкорт рухы, башкорт каны, бәлки тугандан ук башыңа һиңгән башкорттың рухлары булган дип уйлайм булырга тиеш. Сезнең белән очрашу минем үземә шәхсән бик тә кызыклы булды. Тамашачыларыбызга да тапшыру ошагандыр дип ышанып калам. Сезгә бары тик уңышлар гына телибез һәм сау булашабыз. Һәдгәлә шулык эшегездә уңышлар, сакырганым өчен бик зур рәхмәт. Имен һау булайык, менә бу авыруларны үткәрәйек, шат булайык. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Һәм инде аның кунагы Түбән Каманың Урал башкортлар җәмгыятенең иң актив тәҗрибәле вәкиле Баязит агай Ишкилдин иде.